Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган мәгъбуд билхак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд сәнәбез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә ихлас күңелләребездән чыккан күңел күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи галәйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барча мөэмин-мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең Китабы артыннан һәм Пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең Китабы артыннан ияргән барча мөэмин-мөселман кардәшләремә Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламнең хәдисләрендә без шундый хәдисләрне табабыз, Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, Мөселманнар җәмгыяте бер тән күбек, һәм инде бер агъзада ниндидер чир яки авыру булса, башка тән дә шулай ук инде чирләп китә һәм инде моңа җавабын бирә дип әйткән. Һәм инде бүгенге көндә, берничә сәгать элек кенә, Яңа Зеландиядән Крайстчерч дигән шәһәрдән бик кызганыч, бөтен дөньяны тетрәткән хәбәр килде, ул да булса җомга намазыннан соң, Мәчеткә кереп, Аллаһ Тәгаләнең дошманнары инде 40 кешене, 40 мөселманны иң кимендә вафат итәләр, ягъни инде алар бу дөньядан китәләр, аларны инде ул атып бөтенесен үтерә һәм инде безгә менә бу кайгылы хәбәрдән, әлбәттә, нәтиҗәләрне чыгарырга кирәк. Һәм инде без үзебезнең тормышыбыз турында тагын да җитди итеп уйларга тиешбез, үзебезнең Тәкъвалыгыбыз турында уйларга тиешбез, үзебезнең җәмгыятебез, үзебезнең гаиләләребез турында уйларга тиешбез, чөнки менә бу кешеләр, алар намаз вакытына намазны үтим дип килгән ниятләре белән килгәннәр һәм бу мәчетнең бусагасын атлап кергәннәр, ләкин ул мәчеттән берсе дә чыга алмаган. Алар арасында ир-атлар, алар арасында балалар һәм хатын-кызлар. Бу, әлбәттә, безнең өчен зур кайгы һәм без ул кайгы белән уртаклашып, инша Алла, инде җомгаларыбыз беткәч, бергәләшеп-бергәләшеп ошбу Яңа Зеландиядә вафат булган кардәшләребез өчен, инша Алла, дога кылырбыз. Һәм инде менә бу кыен кыен булган хәбәрләрне сөйләү һәм инде башка ниндидер начарлыклар, бозыклыклар безнең җәмгыятебездә тарала. Һәм инде ошбу бозыклыклар, булсынмы ул кеше үтерү, булсынмы ул башка ниндидер, дип әйтик инде, менә бу кызганыч, Аллаһ тарафыннан тыелган эшләрне барлыкка китерү, ул күп, күп очракта шундый зур гөнаһ сәбәбе буенча тарала, ул да булса ришват дип атала. Ришват, урыс кулында, теленә тәрҗемә итсәк, ул да булса коррупция яки взятничество дип әйтәбез инде. Һәм инде соңгы вакытында безнең халык арасында, Рәсәйдә һәм башка илләрдә менә бу җәмгыять чире таралды һәм аның белән шулай ук инде бөтен җирдә көрәшү игълан ителде. Ләкин, ләкин инде менә бу нәти, менә бу көрәшүнең нәтиҗәләре бар да кебек, әмма инде тулысынча ошбу ришвәтлекне әлегә җиңә алмыйбыз. Һәм инде ришвәт белән безнең җәмгыятьтә халык туа һәм ришвәт белән үлә. Ничек аңларга моны? Әлбәттә, безнең хатыныбыз авырлы вакытында, ягъни инде менә баланы көткән вакытында, яхшырак роддомга, яхшырак табибка эләгер өчен ир эзләп, менә бу инде табибны эзләп аңа акча кертә. Минем хатыныма игътибарыгызны яхшырак итсәгез, яхшырак карасагыз, дип инде ришвәт була. Шулай ук бала тугач, балалар бакчасына керер өчен зур чират, шулай бит, ул чиратны үтер өчен тизрәк баланы шул балалар бакчасына биреп, үзең эшкә чыгырга телисең икән, яңадан шундый ни белән хәлгә очрыйсың, ул да булса ришвәт сорыйлар. Мәктәпкә керер өчен яңадан ришвәт, ниләр, уку, югары дәрәҗәләрне уку йортларында укыр өчен зачет яки экзамен алыр өчен яңадан укытучылар ришвәт сорыйлар, эшкә керер өчен университетны бетергәч яңадан менә бу акчасыз, менә бу малны тертмичә яхшы эшкә дә урнаша алмыйсың һәм инде менә бу җәмгыятьтә тулысынча таралган һәм инде хәтта үлеп китсәң дә, Әгәр дә ки синең туганнарың бусагага якынрак яки ишеккә, менә бу инде зыяратның капкасына якынрак урын үзеңә эзләп алырга телисең икән, ул вакытта да ришвәт кирәк. Ул вакытта да кешеге кешегә инде акча биреп, менә бу урынны да, хәтта ахыргы яткан урыныбызны да без сатып алабыз, кызганычка. Шулай ук икенче сыйныф баласы беренче сыйныфка барган баланы өйрәтә. Син беренче сентябрьгә барганда, үзең белән бер чәчкәләр алырга онытма һәм инде бер бәләкәй генә коробка конфет ал, дип сор, дип әйтә. Өйрәтә. Икенче класс баласы, икенче сыйныф баласы беренче сыйныфка барган баланы өйрәтә. Беренче сыйныфка баручы бала сорый, нишләп, нигә кирәк ул дигәч, син менә бу чәчкәләрне һәм менә бу конфетларны биргәч, сиңа укытучы яхшы итеп карар, сиңа начар билгеләр куймас, дип әйтә. Кем өйрәтә, бу балалар арасында таралган сүз. Һәм инде без менә бу әйберләрне ишетеп, әлбәттә, йөрәкләребез әрни, чөнки безнең динебездә, мөселманнар арасында, исламда ришвәт катгый рәвештә тыелган. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең аятлары да бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Бакара сүрәсенең 188 нче аятында болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Ва ла тәкулу әмвалакум бәйнәкум бил батили ва тудлу биһа иля иля хукками литәкулу фарикан мин әмвалин наси би исми ва антум тәгъләмун, Малларыгызны үз арагызда хыянәт юлы белән ашамагыз һәм кешеләрнең малларын алар өчен казыйлар, хөкемдарлар алдында малларыгызны салмагыз, ришвәт бирмәгез, үзегез беләсез бу эшнең золым икәнен. Шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә икенче аятта әйтә, Вә тәгаввәнү галәл-бирри вәт-тәкъва, вә лә тәгаввәнү галәл-исми вәл-гудван, вәттәкуллаһ, инналлаһа шәдидул-гыйкаб. Йә мөэмин, йә мөэминнәр, яхшы эшләрдә, изге гамәлләрдә ярдәмләшегез, әмма гөнаһлы эшләрдә яки золымлыкта һич тә ярдәмләшмәгез. Аллаһыдан куркыгыз, дөреслектә Аллаһ каты газап белән үч алучыдыр. Дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Мәидә сүрәсенең икенче аятында. Һәм инде Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламнең шулай ук инде хәдисләре дә бар, ришвәт кылган кешеләр турында. Ришвәт бирүче һәм ришвәт алучы Аллаһының ләгънәте астында диелгән бер хәдистә. Икенче хәдистә Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйтә, Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам үзе, Ләгънәт итәм, ди, бирүче ришвәтне һәм бу ришвәтне алучы һәм алар арасында булган кешене дә Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең илчесе шулай ук инде үзенең ләгънәте астында калдырды. Карагыз әле, нинди каты рәвештә, нинди катгый рәвештә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә менә бу зур гөнаһны, ул да булса коррупция дип әйтәбез урысча, ничек аны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тыйган. Ул бүген генә түгел, Рәсәйдә генә түгел, бөтен галәмдә таралган. Һәм пәйгамбәребез вакытында да бик актуаль булган мәсьәлә, бүгенге көндә дә ул безнең арабызда таралган мәсьәлә. Шуңа күрә бу хәл белән мөселманнар нәрсә эшләргә тиеш? Бөтен дөнья инде шулай, заманасы шулай, хәзер ришвәт бирмичә бернинди эшне дә кылып булмый. Мин дә инде алардан аерылмыйча шул ук эшне башкарырга мәҗбүри, дип шундый сүзләрне әйтик микән? Яки үзебездән башлыйк микән? Үзебезнең гаиләбездән башлыйк микән? Мин бирмим, ришвәт тә мин бернинди дә ришвәт белән кулланмыйм, дип әйтсәк, ул вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, инша Аллаһ, безгә хәләл юлларын да бирер. Әгәр дә ки безнең алдыбызда ниндидер шик яки ниндидер мәсьәлә, ниндидер проблем чыга икән, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ошбу проблемнан ике юлны күрсәтә. Беренчесе, ул хәләл юл. Беренчесе, ул Аллаһ Тәгаләнең юлы. Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Аллаһ Тәгалә белән, Аллаһ Тәгаләгә иман белән үтә торган юл. Бәлки ул кыендыр, бәлки ул безгә ошамыйдыр, ләкин ул хаклык юлы. Һәм икенче юл, ул да булса адашу юлы, шайтан юлы, ришвәт юлы. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, әгәр дә ки без Аллаһ шул вакытында, шул мәсәл, шул мизгелләрдә чын Аллаһ Тәгаләгә тәкъвабызны күрсәтсәк һәм Аллаһ Тәгаләнең юлын сайласак, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә безгә изге юлда ярдәмен күрсәтер, Һәм инде менә бу проблемалардан үзе чыгышны күрсәтер. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Кем дә кем Аллаһ Тәгаләдән хаклык курку белән курыкса, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңа шундый кайгыдан һәм инде ниндидер мәшәкатьтән шундый чыгуны бирер, шуннан кайдан ул көтми дә. Һәм инде күп очракта. Хәзрәт, дип шылтыраталар, мин менә хәзер инде бер нигә эләктем, ГАИга эләктем. Менә бу ике сызыкны үттем ди инде. Шулай бит, обгонга узып, кайберләр кардәшләребез тиз йөрергә яраталар һәм инде обгонны узып, минем яныма менә хәзер инде ни килде, мин нишлим икән, правасыз калыйм микән, яки ришвәт бирим микән, дип менә мондый мәсьәләдә инде бу калды җегет. Нишлим микән? Бирсәм, гөнаһ, бирмәсәм, гаиләм ач кала, правасыз мин йөри алмыйм, минем бөтен эшем, бөтен кәсебем машинада, мин нәрсә эшлим икән дип, мондый мондый хәлгә мөгаен сез дә эләккән булгансыздыр. Һәм инде бу кеше Уйлый-уйлый тора да, Аллаһ Тәгаләдән дога кыла да, бу булган хәл. Һәм инде юк, барып килмәде болай, акчасын алмыйча калдырып, бу полицейский янына бара һәм инде бу әйтә инде, җегет, мин карыйм, син намазда күбек, сакалың бар, түбәтәйле, бүгенгә мин сине болай гына җибәрәм, ләкин яңадан куып йөрмә, дип менә бу кешене җибәрә. Һәм инде бу кабат шалтырата, хәзрәт, Аллага шөкер, мин ришвәткә дә кермәдем, правам да кулымда калды. Гаиләм дә ач калмас. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте киң. Бу, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме. Һәм инде әгәр дә ки без ихласлыкка һәм инде Аллаһ Тәгаләнең кушылган гамәлләргә якынрак булсак, иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә безне шундый зур каты сынаулар белән сынамас. Һәм инде менә бу яңадан Яңа Зеландиядә калган эшләргә кайтсак, менә уйлап карагыз әле, әгәр дә ки менә бу мәчеттә, Алла сакласын, шундый кызганыч күренеш булса, Алла сакласын, без аңа әзерме, юкмы, җәмәгать? Безнең арабызда тәртип бармы, юкмы? Шул ук парковка мәсьәләсен алсак, Алла сакласын, менә безгә менә монда хәзер йөрәге белән ниндидер кыен булса, менә нәкъ бу мизгелдә, авырса берәр кеше. Без скорый чакырабыз, әлбәттә. Ләкин монда кадәр скорый килеп җитә алмый. Чөнки сез, кардәшләр, машиналарыгызны юлда калдырасыз. Менә хәзер берәр кем чыгырга теләсә, яки скорый керергә теләсә, яки ниндидер пожар булып, Алла сакласын, янып нәрсәдер монда пожар машинасы керергә теләсә, керә аламы? Керә алмый. Кем моны эшләде? Читтән килеп ниндидер дошманнармы? Урыслармы яки? Яки безгә дәүләт комаучаулыймы машиналарны матур итеп куюга? Төрле-төрле сүзләр ишетеп була. Кемнәр, кем, кемнәр генә мөселманнарга зыян итми. Ләкин хакыйкатьтә без үзебез еш үзебезгә менә бу киртәләр куябыз. Матур итеп йөрергә, матур итеп утырырга, матур итеп вакытында машина белән чыгып китәргә. Минем балам шулай ук мәктәптә укый һәм аны сәгать бергә мәктәпкә китергә кирәк. Һәм мин шулай ук менә бу халәткә һәр җомга саен очрыйм. Машина белән чыгып чыгып китәрлек түгел, нәрсә анда, кардәшләр намаз укыйлар. Сөннәт намазларын укыйлар. Фарызны кешеләргә, фарызны үтәмичә. Нинди фарыз? Ул да булса кешеләргә ирек бирмичә, кешеләргә юл бирмичә сөннәт намазларын укыйлар. Бу дөрес түгел, җәмәгать. Әгәр дә ки без үзебезнең рухыбызны тәрбияләгән вакытында башка кешеләргә зарар итәбез икән, ул намазыгыздан, ул зекерегездән, ул тәсбиһегездән файда булмый, чөнки сезгә кешеләр рәнҗеше төшә. Моның турында уйлагыз. Һәм киләчәктә җомга көннәрендә килгән вакытта, Аллага шөкер, монда күбесегез ике аякта йөри аласыз бит, сез яшьләр, Аллага шөкер. Менә тирә-якта булган өйләрнең күпме парковкалары бар. Менә монда зур торговый комплекс төзеп куйдылар. Шул парковкаларга машиналарыгызны куеп, 15 адым, 30 адым, 100 адым атлап керсәгез, менә бу парковка безнең буш булган булыр иде. Һәм инде нидер, Алла сакласын, нидер авыр халәт булган булса, ул машиналар безгә килеп, вакытында ярдәм күрсәтергә мөмкиннәр. Һәм инде шулай ук сез аптырыйсыздыр, нәрсә өчен без менә монда тыгызлыйбыз, кешеләрне тыгызлыйбыз? Нәрсә өчен без менә коридорларда намаз укырга бирмибез? Сез имамнар түгел, сез дошманнар дип әйткән, ишеткән сүзләрне дә ишетергә туры килә үземә. Юк, безнең коридорларда намаз укырга ярамый, тыела ул. Нигә дип әйтсәгез, чөнки әгәр дә ки кеше массово моннан чыга башласа, кешеләр таркала. Кешеләргә зарар итәсез. Менә бу әйберләр турында рәхим итеп онытмыйк, бер җәмгыять булып яшик, һәм инде кагыйдәләрне бозмыйча, ришвәткә эләкмичә, бер-беребезне саклап, Аллаһ Тәгаләнең юлында булыйк. Бәрәкаллаһу лина вә ләна фил Куръәнил газыйм вә нәфәгъна бил аяти вә зикрил хәким. Әстәгъфируллаһ ли вә ләкүм вә лисаирил җәмәгатил мөслимин әл-хадирин әҗмәгыйн. Иннәһу һүәл гафурур рәхим вә җәвадул кәрим. Кәрим, Әс-Сәмигуль Алим.